Аннары чабата үргәннәр. Шулар белән чыгып сатып аларны. Аннары киткән сандык ясау. Менә бу кызларны бирәләр бит. Шушы сандыкларны ясаганнар, урындыклар ясаганнар. Тагын менә шул балта эшенә бик оста булган монда халык. Эләнгәч дисеңме? Менә сез белмисез инде, май яза торган эләнгәчләр, аны әйләндереп каймак май ясый торган ниләр. Бөтенесен ясаганнар. Ә ул сандыкларны бүген дә әзерләүче кешеләр юкмы әле бүген дә ясаучы? Менә ахыргы сандык ясаучыбыз былтыр үлеп китте. Мутагир Гараз абый, монда безнең мәчет карты иде ул. Былтыр үлеп китте. Аның ясаган сандыгы да калган ахры бер сандыгы. Ике ай инде алар менә монда тоже безнең мәхәллә карты әнә шунда тора Ибрай абый. Ибрай абый да ясый иде. Бүген исә Иске Кадины чын-чынлап каз үрчетүче авыл дип атарга була. Узган җәйдә авыл халкы 1000 баштан күбрәк каз бәбкәсе сатып алган. Йөзәр баш үстерүче гаиләләр дә байтак. Карашыңны кай якка гына ташласаң да, казларга барып төртеләсең. Колхоз табылгач инде менә монда монда иң аянычы авыл торыла. Эш бетте. Инде менә монда калган яшьләребез безнең бик бик уңган, бик тырыш, касы җирләрен бүлеп алдылар, пай җирләре ясап. И шунда үзләренә иген чәчеп, печән чәчеп, сыерлар асрап, менә анда җидешәр, бишәр, сигезәр баш, унар баш сыер асрап, менә шулай көн күрәләр инде яшьләр. Бүген Иске Кади авылында 190 хуҗалык исәпләнә, 600 гә якын кеше яши. Берничә кибет, мәдәният йорты, мәктәп, балалар бакчасы гөрли. Халкы да таң калырлык. Ачык, шат күңелле, хезмәт сөючән.